Кайчандыр Казанка зур авыл булган, гөрләп торган. Бүгенге көндә Закировлар бердән-бер күп балалы гаилә. Алар авыл яшьләренең кичке утыруларында учакта чырышканнар. Казанкада Закировларның тирән нәсел тамырлары. Шуңа микән бер атлы балалар туа башлагач, кайчандыр дача булган йортка күчәргә булганнар. Хотелось много детей, потому что ты один был? Ну, может быть, поэтому, да, как бы все равно. Ну, тети Руфу нет, у тети Маши тоже не было детей, а я вот один отдувайся. Бу яшь гаиләдә 5 бала үсә. 3 малай, 13 яшьлек Марат, Дамирга 10, Тимурга 5-нче китте һәм 2 кыз бала, Заринага 6, әлеге узган Рамазан аенда дөньяга килгән Софияга бары тик ай ярым, ләкин аның елмаюы барлык тирәне яктырта. А вот в чем это выражается, что ты старше? Ну, за всеми надо смотреть, помогать им. Следить за ними. Һәр баланың үз таланты бар. Зарина, мәсәлән, гимнастика белән шөгыльләнә, рәсем ясарга ярата. Тимур музыкага тартыла. Дамир, Таһир бабасы кебек, математикага омтылышы бар. Марат эш сөючән. Үз хыялларын үзе тормышка ирешергә тырыша. 6нчы класста укыганда шушы авылда яшәгән бабасына 1 ай булышып, акча эшләп, үзенә скутер сатып алган. Без Казанкага балалар яклау көнендә килеп төштек. Ишек алды тулы кунаклар. Вәзиләнең энесе Салават балаларда тәрбияләүдә беренче ярдәмгә килүче. Ты хочешь, чтобы у тебя была такая же многодетная семья? Ну, хотелось бы, да, почему бы нет. Чем она тебе нравится, жизнь деревни? Свежий воздух, много куда можно бегать. Байларның иң яраткан мавыгы, әлбәттә. Мой любимый вид спорта – футбол. Еще баскетбол люблю играть. Пионербол. Җәйнең беренче көнендә аларның хыялы тормышка ашты. Аларга кунаклар Заисток татар футбол командасы уенчылары килде. Лично отлично, не спеши, первый раз не так будет хорошо получаться. Ребятишки должны видеть, что такое спорт, что он приводит только к хорошим вещам. В моей детской памяти всегда было, вот маленький приходишь, тебе всегда хочется поиграть со взрослыми, показать себе, чтобы на тебя обратили внимание. И даже вот сейчас мы пришли, у ребят глаза горят, они говорят, что такое футбол, что нужно сделать. Они все знают, все выполняют, что мы их просим, с большим рвением. По ребятам видно, что для них это важно. ТНВның төшерү төркеме дә балаларны бәйрәм белән котлады. Мне кажется, им очень ценно внимание взрослых, профессионалов, футболистов. Они надолго запомнят этот день. Тагын кились. Томскидан Елена Софиулина, Ялгасыр каналы.